Тиз уңайлы. Республикада гриппқа қаршы вакцина ясауда түрлі мөмкинлекләрне кулланалар. Поликлиникалардан тыш Казан метросы станцияларында мобиль пунктларда ачылды. Аларда республикада яшәүче һәркем бушлай прививка ясата ала. Шәхесне раслаучы документтың гына булуы кирәк. Хәзер Казанда гриппқа каршы прививка ясату тагында җиңеләйде. Метродан чыккан урыннарда мобиль пунктлар бар. Аларда республиканың һәр кешесе гриппқа каршы бушлай прививка ясатала. Үзең белән шәхесне раслаучы документың гына булуы шарт. Көн сайын Петербург урамыннан меңләгән кеше уза. Кешеләр эшкә яки укуга чыга. Шәһәр тормышы темпында хастаханәдә яки поликлиникада прививка ясату өчен барлык кешеләр дә вакыт таба алмый. Ә мобиль пунктлар мөһим вакциналарга мөмкинлек бирә. Бигрәк тә пандемия чорында алар әһәмиятле. В связи с такой ситуацией сложной, то есть задумаешься прежде всего о своем здоровье. Регина Нигъматуллина укырга барганда вакцина ясауның мобиль пунктын күреп алган. Шунда ук прививка ясатырга булган. Бүтін процедура нибары 5 минут вакытын алган. Бүтүнләй авыртмый. Мин моңа кадәр прививкалар ясатудан курыктым, чөнки авыртудан курка идем. Чынлыкта берни тоймадым. Тиз ясадылар, бик мобиль эшлиләр. Мондый мобиль пунктлар хәзер авиатөзелеш, яшьлек, кәҗә һәм сукну бистәләре, Тукай мәйданы, Җиңү проспекты, Әмәт һәм Имәнлек метро станцияләре янында барлыкка килде. 20 сентябрьгә кадәр алар иртәнге 8-дән көндезге 2-гә кадәр ачык булачак. Соңрак сәгать 12-дән 6-га кадәр. Моннан тыш барлык прививка ясатучыларга рәсми белешмә бирелә. После получения прививки человеку выдается справка. Прививка ясалганнан соң кешегә прививка турында белешмә бирелә. Аның паспорт мәгълүматлары, датасы, дозасы һәм вакцина сериясе, аның исеме күрсәтелә. Метрода прививканы 3 октябрьгә кадәр ясатырга мөмкин. Айзилә Батырханова, Мурат Метшин, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.